Meni şayanda baş muharrir abzı gel нәрсе әйтсәм, менә афәрин ди, шуны яз ди, бастырабыз ди. Шулай, бездән элекке шул газета эшләгән баш мөхәррирәте урысча әйтмәкче чувство юмор аларда бар иде. Шуңа күрә алар гел көләләр иде сөйләгәндә. Төркчә мазаклап. Мин әле башта баш мөхәррир, ире прокурор урынбасары. Ул планеркада безне орыша кешеләрне мин әйтәм, мин сезнең ирегезгә әйтермен, сез йокларга ятканда сул аягыгызны караватка бәйләп ташласын. Нигә ди? Сез сул аяк белән тормасын дип. Теге көлмәсә дә инде түзә, чөнки чувство юмор дигән нәрсәме? Ул мине түзәдер, шунысы яхшы ул. Менә нәрсә әйтәсе килә? Җәмәгать базарда да менә кеше күңел ачса, мин яңа теге ничек инде менә мазаклаганда комплимент кебек булсын, яңгырасын ул. Кешене рәнҗетмәскә кирәк мазаклап, ничектер кайфы күтәренсен дип. Ул анда шундый киң, ничек инде, киң сөякле, шундый гәүдәле ирләр, ул теге мин аны карадым да, шунасын теге янында сатып утырган ханымнарга әйтәм, сәүдәгәрләргә. Мин әйтәм, ул хәзер минемчә төнне йокысыз азапланырга тиеш. Нигә диләр? Мин әйтәм, менә ул егет чагында ничә кызлар аны гәүдәсенә карап, йөзенә карап гашыйк булып, йокыдан аерылганнар. Шуңа күрә алар кайнардыр, теләгәннәрдер. Менә ни инде машина монда. Менә йокысыз без кебек, йокысыз калсын әле дип. Шуңа күрә мин әйтәм, ул хәзер йокысыз азапланырга тиеш, көлеп утыра. Менә шул базарда кеше көлсә, шаярса, энергетикасын сизеп, кеше килә дә сатып ала. Или мин әнә УВД каршысында, эчке эшләр идарәсе каршысында шул юлны үткәч, анда әбиләр утыра сатып. Шунда мин аларны әйтәм, алар аңладылар да хәзер. Кеше килә дә ала. Мин әйтәм, янымда тора әле ди, менә син яныңда торсаң ди, кеше товарны ала ди. Алар кеше шулай сизә энергетикасын. Мин аны әйтәсе килә, шул инде редактор, баш мөхәррир инде Марҗа, ире татар инде, мишәр булды, вафат булды. Шул кабинетны чакыртса мине, мин кирүгә, ишекне ачуга сизәдерим. Урышамы, әллә булай гына ипле генә сөйләшә. Төшемә дә керәдер. Менә 2-3 көннән соң була торган планеркада мин белән кырылышамы, ул әйтешәме, әллә урышамы, әллә ипле генә сөйләшәме. Беләсезме, ничек сизеп торасың, менә күңел сизә. Шуңа күрә ул гел менә шул яңа гына шул бераз кабатлап әйтәсе килә, керәсең базарга. Алар бер-берсенә ачык йөз белән, Таҗикстаннан килгән, бер-берсенә ачык йөз белән карап, тәмле сүзләр әйтергә тырышалар. Алар синнән шулай беренчедән син эченә күңелеңә хуш килә дә, син аңа инде кайсы вакытта бик сәүдәләшеп тә тормыйсың, товарны аласың. Менә инде яхшы кеше икән дип уйлап китә. Кеше усалланып, ул кайсы вакытта карый, ул синең эш урының. Эш урынына син аны әйтәләр, кемдер укыган, кем бер һөнәрнең ияләре хакында. Өйдә калдырып кит син, бөтен теге урысча әйтә, настроение, кайф димә, яман ничектер кайф. Мин тәрҗемә иткәнем, ул инде сүзлектән килеп чыкты, кайф дип. Кайфың булмаса да, син аны барасың, акча ясарга, эшләргә барасың. Шуңа күрә шундый булырга тиешсең. Бездә кеше уйламый аны. Элек, мәсәлән, ул радио, телевидение, интернет кешенең халык нәрсә диләр әле, бозмаган аны. Алар тырышканнар, ничектер халык тәрбияләгән, халык сүзе тәрбияләгән аларны. Алар шуңа күрә шул базарда да тырышканнар, үзләрен тәртип саклап, бер-берсенә елмаеп, тәмле сүзләр әйтеп, бер-берсенә хәлләр ишетеп. Әле мин салым инспекциясына барганда да бер башта исәнләшәм татарча, шунасын урысча. Аны аңладым. Менә шундый бер нәрсә дип әйтәләр, рәсми рәвештә эшләп биргән кешеләр, алар килеп тырышалар. Нәрсә, йомшак сөйләргә. Син аны көчләрен сизеп торасың. Шул кебек шулай сөйләшергә кирәк. Бездә кеше ачуланып, нитеп, ничектер кешенең күңелен бузып, уйлый, файдасы бармы дип,
Кім біле аның неде файдасы бармы, жоқ мы? Менә мен ойлап тұрам әлі, файдасы бармы шушы юлдан барырға? Әлі тігі яқтан барайыммы? Құяш біраз өзіме керек, білмеймін менә. Бәлки менә тігі яқтан бармын, анда жер астынан өтіп кетсем, құяш болыр анда көбірек. Құяшны жоғала деділер, қарлы яңғыр бола деп, атынан ортасында шындай хауа тұрышы бола деп, синоптиклар қорқытып жіберді. Менә жәмәғат бір-екі сөз айтасы келе синоптик. Мен бала шақта да радиода тыңдайм, тігі хауа тұрышы хақында сөйлейлер келешек. Синоптик. Мен аны ойладым, қаян келген сөз, қаян көңіл. Текшіріне башлаган едім. Ол де мәселен шул тігі дин китаплары турынан да неше кіші бар. Алар хаммасы менә шул тігі пайғамбар хақында, әлі біздің пайғамбар түгіл, тігі элекке болған пайғамбарлар хақында бір фикірді тұралар диялар хатта де. Бір фикірді, яқын фикірді. Шунда де синоптик деп атағанлар де. Менә шул екен ол. Шул электен де мен тек қотлаулы буладыр, мен китапханаға барам, анда шул тігі улақта интернет болмады, зор китап энциклопедия. Шунда қызықсынадыр, мен айтам, шул энциклопедияны үйге алып қайтса, жәмәғат, мен аны алыр берер идірме, yok mu екен, кішкене китап алып қайтасың, әти мәрхум аны ашуланып, өзі ислам диніндегі кіші мұсылманларға білім тотарда еткен, білім артынан Қытайға хатта бар деген. Ол менің шул тігі китапларымны әбірекеге атып ташлап, еміш ашу келіп шул гіл нетәдір. Мен ойлап тұрам едім, әгерді анын тігі әбірекең тишігі жетірмеген анарға, ол шул китабы мен энциклопедияны алып қайтсам, ол сонда атып ташлар мекен әні. Мен қызықсынадыр. Кімдір бала шақтан атанасы балам оқы, китаплар оқы, кіші бұл нәрсе деп, білімлі бұл деп. Шәһәрдә дә бізде университетта оқығанда шул тігі бір түк баласы шуны иркәләтеп, тек үйрен деп, әлі Қуандық шәһәрінен, районнан бы Давиденко Сергей деген оқыды мен білен. Ол анасы аны сәудагәр болғашмы, ел сайынмы, ярты елғамы келіп, яңа джинсы Америкада ясалған джинсыны кетіріп шул бүләк етіп кетәдір. Улаларына искіде түгілінде әзірек сүртілген джинсыны сатып, сыра ішіп, арақ ішіп, шулай ақырында екінші курсқа да, бірінші курсыны тамамларға да юнләп бермәділер, көтіне типтілер. Бүтәнләрінде қойсыларын. Ата-анасы иркәләтіп бітіргеш, шуңа күралар тәртип бұзып йөри иде. Бізде ғайләдә гел қаты рәвештә қаты шартлар булгач, шундый ничек әйтәләр, инде қырыс шундый шартлар булгач, аны инде ата-ана әти ұрышыр деп ойламайсың. Ул әле әйтер, укый алмагансың икән, бигрәк яхшы, әйдә, пишән юлырга чык, сыерларга, малга су бирергә чык. Тирисләрін күрәргә чык. Шуны искә аласың да, юк, мен укыйм инде кайта дип нитәсең. Алар нәрсә инде? Аларга бер нәрсә кирәкми шул. Алар инде укымаса, атасы тагы бер җиргә урнаштырган булалар, бер тик баласын. Авыл шәһәрдә бигрәк алар. Минемчә, авылда кеше яшәргә тиеш бала чакта. Авырлык кичерергә, шунда дөньяның рәхәтен белә ул. Менә ни дикәнен. Жәмәгать шундан тамамлыйм, чөнки кемдер аны озынны яратмас. Мен аны 90 минуттан артык ясаган идем татар телендә. Кызганычка каршы бик карамаганнар, исләр китмәгән. Минемчә, ул менә мин төнлә уян китәм дә, шундыйны куям да, бер кешене күп сөйләгәнне. Әкрен-әкрен тыңлый, йоклап китәм. Менә шундый файдасы булыр, йоклатыр аларны минем ашыкмый сөйләгән сүзләрем. Монда инде аны халык бу ысулны кулланмаганга күрә, мин инде хәзер кыскарак ясадым менә. Исән сау булыгыз, игътибарыгыз өчен рәхмәт.